Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы Татарстаныбызга эссе көннәр килеп җитте. Туктале, син бит төп урынына пөт тидең. Альбина, монда шул кадәр эссе ки, мин хәтта сөйләш менә Башлыйк. Халкы һаман соңга калып йөрүче Россия шәһәрләре рейтингында Казан 4-нче. Гаҗәп түгел дә. Шул кадәр матур кала урамнары буйлап барасың, туктап хозурланып каласың һәм соңга каласың. Россия президенты Владимир Путин дәүләт белән идарә итүдән киткәч, үзенә сак кую турында уйламый. Әмма бу турыда ФСО, ФСБ, КГБ, НКВД, армия, флот һәм әлбәттә РПЦ борчыла. Коронавирус пандемиясы хөкем сөргән 2 ел эчендә эшләре белән бәйле куркулары булган россиялеләр арткан ди. Ә бигрәк тә шул эшне югалтудан курка халык. Кесәдә тиеннәр булмаса, үлемнән курку ахмаклык. Ростуризм җитәкчесе Кара диңгез ярбуйларының шамадан тыш туристлар саныннан тулып ятуы турында белдерде. Сәяхәтчеләр килә тора, ә регионда кунакханәләр җитми. Илаһи көчләр аны ишетте, берничә көннән көчле яңгырлар Кырымның яртысын һәм Краснодар краеның бер өлешен су астында калдырды. Шул ук вакытта россияләрнең күбесе путевкаларыннан баш тартмый, әле булмаган курортларга барыбер очалар. Син ишеттеңме әле, иртәгәдән Төркиягә юл ачыла? Әйе, нәкъ прям диңгез уртасыннан җәеп бару булачак. Җәяү, диңгез уртасыннан. Ничек була ул? Кешечә. Шыпылт. Росстат югары пенсияның кемгә тиешле булуы турында белдерде. Дәүләт граждан хезмәткәрләренә. Укытучылар зур сәламнәрен җиткерә. Россиядә чит ил студентлары өчен яңа ташламалар гамәлгә кертәчәкләр. Бу чит илләрдән Россиягә укырга килүчеләр санын арттырырга ярдәм итәчәк диләр Федерацияләр Советында. Дөньяда тагын Россиялеләр дә барлыгын ник оныталар икән ул парламентның югары палатасында. Кызганыч. Машиналар өчен техосмотр хәзер мәҗбүри түгел. Дәүләт думасы шулай карар кылды. ОСАГО полисын алу өчен йөртүчегә хәзер диагностик картаны күрсәтеп, техосмотр узыну дәлилләргә кирәкми. Бабагызның копейкасын алып чыгып, юлларны дер селкетер вакыт җитте. Чаллыда хуҗалыкта ярдәм итүче хезмәткәр хуҗаларны чүкеч белән үтереп машиналарын куып алып киткән. Аны тоткарлаганнан соң хезмәткәр әлеге гамәлен хуҗаларының үзенә кычкырулары сәбәпле килеп чыкканын аңлата. Узган атада шулай ук бер чаллы кешесе 200 сум өчен анасын үтергәнче кыйнаган. У этого города нет будущего. Моргенштерн комик Сабуров белән Казанга килгән. Алар икәүләшеп чираттагы криптовалюта пирамидасын ачуда катнашкан. Килешмичә баш шайкыйбыз һәм казакча әйтәбез. Джок, ботан монда килмәгез. Соң син татарча әйттең бит. Мен бит күзне кысып әйттем. Сабуров аңлар. Шыр. Дәүләт думасы еллык кереме 2 миллиард сумнан артмаган туклану оешмаларын 2022 елның 1 гыйнварыннан НДС түләүдән азат итте. Кафеда тере акча белән түләргә сорасалар, гаҗәпләнмәгез. Эпивак корона вакцинасын үз теләкләре белән ясаткан кешеләрнең яртысында 9 айдан соң коронавируска антитәнчекләр юкка чыккан. Бу турыда үзәк гендиректор Ренат Максутов белдерде. Авыручылар санының артуы икенче атна рәттән борчыларга мәҗбүр итте. Көннән-көн коронавирус йоктыручылар арта бара. Узган атнада Мәскәү чикләүләр кертте. Шулай ук Петербург, Башкирия һәм башка регионнарда да яңа чаралар кулландылар. Моңа аңлатма гади җәй җитте. Узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде, дуслар. Ә бүген безнең Россия командасы чираттагы 3нче матчын уйнаячак. Беренче матчта җиңелделәр. Туктат. Икенче матчта җиңделәр. Туктат. Өченче матчта Тагын җиңеләчәкләр. Роберт, мин бит оператор, мин нәрсә монда эшлимсең? Өченче матчта безнекеләр җиңәчәкме? Җиңелчәк. Гүзәл төшер, бергә карыйбыз. Россия, алга! Роберт, больно. Татарча сөйлә. Урта. Вот, авырта бит ул.